үткәрелеп матур традициягә әйләнгән Таҗетдин Ялчыгыл укулары быел да үзенә җыйды. Безнең җирлектә ул 10нчы тапкыр үткәрелә. Программа буенча конференция Имәнлебаш авылында башланды. Барчасы зиратка барып, Ялчыгыл рухына дуга кылдылар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Укулар Кушъелга авылында дәвам итте. Имәнлебашлылар кебек, Кушъелгада да Ялчыгыл рухын кадерләп саклыйлар. Шәхес тормышында бу җирлектә зур урын алып торган. Авыл зиратында аның нәсел дәвамчылары җирләнгән. Оныклары да бабалары эшен дәвам итеп, ир балаларга дини белем генә түгел, әхлакый тәрбия дә биргәннәр. Кушъелгада Ялчыгыл нәселе хөрмәтенә ачылган тарихи чишмәне төзекләндергәннәр. Укулар Хәзрәт чишмәсе буенда сәхнәләштерелгән тамашалар, җыр-биюләр белән дәвам итте. Укуларда галимнәрнең катнашуы да чараны зурлады. Ялчыгылның кызына багышланган Рисалә-и Газизә китабын 2 томда бастырып халыкка кайтарган якташыбыз академик Хатип Миннигулов, Рабит ага Батуллалар чарада кадерле кунак. Район җитәкчелеге, монда хезмәткәрләр бу чараны оештыруга шундый зур өлеш кертәләр. Һәм менә бу үзенә күрә Зәй төбәгенең генә түгел, безнең татар дөньясының үзенә күрә бер бәйрәме, милли рух. Без үзебезнең шушындый тарихыбызны, үзебезнең күренекле кешеләребезне белергә, аларның эшчәнлеген яшь буынга җиткерергә тиеш. Бары шул вакытта аларны хөрмәт иткәндә генә безнең халкыбызның киләчәге бар. Таҗетдин Ялчыгылны гына түгел, бик күп безнең галимнәребез. Шаккат кыз галимнәребез бар. Аларны барларга кирәк. Барларга кирәк, яки китап, яки кино, яки анда спектакль, яки анда документаль әсәрләр язарга кирәк. Ул халыкның йөзен билгели бит ул. Нинди катлаулы шәхес. Анасын аның Рисалә-и Газизә дигәне бит инде аның кызына багышланган, ул аның әсәре, иң әсәре анда бик күп. Ул Коръән турында да язган, дин укытучысы булган, муаллим булган, музыка белән шөгыльләнгән, хәтта аның сурәтләре дә бар, теге гитара шикелле дутар, кыллы инструментларның сурәтләре дә бар. Нинди киң кырлы шәхес аны онытырга ярамый. Таҗетдин Ялчыгыл бездә тумаса да гомеренең иҗади өлешен Зәйдә хәзерге Түбән Кама районында үткәрә. Китапларын да безнең җирлектә язганлыгы мәгълүм. 10дән артык иҗтимагый, әдәби, гыйльми хезмәтләре бар. Аның иҗаты һаман барлана, яшь буынга җиткерү юллары эзләнә. Хәзерге заман белән аваздаш аның әсәре. Шуңа күрә Таҗетдин Ялчыгылның менә бу тарихи Булгариясын әле тагында тирәнрәк итеп өйрәнәсе ачыклысы нәрсәләр күп. Шуңа күрә мин аны менә монда ел сайын килеп йөрим бит инде. Таҗетдин Ялчыгыл укуларына тагын бер тапкыр укып чыгам, килер алдыннан. Тагын үзенә күрә кызык нәрсәләр табам. Быелгы минем табыш дип әйтмим, аңа элегрәк тә игътибар иткәннәрде. Анда бик күп географик атамалар, топонимнар, елга, авыл, шәһәр, илләр исемнәре әйме. Таҗетдин Ялчыгыл оныклары бу чарага ел сайын зур горурлык хисләре белән киләләр. Елдан-ел аның нәсел дәвамчылары табыла. Бүген алар 300-гә якын. Менә хәзер мин бабайның эше иҗатын тикшерү хезмәте белән дә алып барыла инде. Бу параллельно бара бу эшләр барсы да. Елдан-ел барыбер дә ачышлар күп. Быелгы елны менә шуның кадәрле дулкынланып көтәбез менә туганнарны, яңа туганнар барлыкка килә. Ялчыгыл хезмәтләренең яшь буынны тәрбияләү, традицион ислам кыйммәтләрен үстерүдә өлеше зур. Бай мирасны буыннан буынга тапшыруның никадәр әһәмиятле, мөһим икәнлеген һәркем аңлый. Шуңа күрә ул гади гына эшчәнлек, җырлап, биеп, шигырь сөйләп кенә түгел. Ул телебез безнең иң кадерле безнең тарихи мирасыбыз. Әгәр дә сез тел мәсьәләсенә. Бу менә мондый чаралар әлбәттә шуның күркәм бер мисалы үрнәге булыр да. Менә башка районнар, шәһәрләр дә үрнәк алсалар, менә шул безнең хәрәкәт була. Таҗетдин Ялчыгыл гомеренең соңгы елларында Зәй төбәгендә яшәп, әдәби иҗат һәм тәрҗемә белән шөгыльләнә. Аның һәвәскәр табиб булуы, авыруларны дәвалавы да билгеле.
Ул үзе яшәгән бар җирдә дин сабаклары укытып, халыкка дини тәрбия дә бирә. Дәвамлы булса иде Раббым, шушы зәйгә генә түгел, гомумән Татарстаныбызга, татар халкына, татар милләтенә бу бик әһәмияткә ия булган, кирәкле булган чара. Чөнки шушы чара галимнәребезне кире җәмгыятькә кайтара, танытабыз, әлхәмдүлилләh, күрсәтәбез, аларны бөтен яктан өйрәнәбез һәм күп мәгълүмат алып, кызыксыну уятабыз, кызыксындыру уятабыз, әлхәмдүлилләh. Кушъелга мәдәният йорты каршында ялчыгыл мирасын чагылдырган күргәзмәләр эшләде. Конференция Коръән аятларын уку белән башланды. Беренче итеп сәламләү сүзләрен район башлыгы Разиф Кәримов җиткерде. Ялчыгыл укулары Зәйдә районыбызның элеккеге мөхтәсибе Сәгыйд хәзрәт Камалов башлангычы белән оештырылган иде. Елдан-ел аның географиясе киңәя. Белгәнебезчә, галим халыкны мәгърифәтле, әхлакый итү өчен күп көч куйган, дәвалау белән шөгыльләнгән. Шушындай улуг шәхеснең моннан 3 гасырга якын элек Зәй җирендә яшәве, аның халкына хезмәт итү белән без инде лаеклы горурланабыз. Татар тарихында күренекле эз калдырган шәхесләребезне, аларның хезмәтләрен искә алу, халыкка җиткерүгә багышланган шундый чаралар арта баруы куанычлы вакыйга. Нәкъ менә Таҗетдин Ялчыгыл кебек шәхесләр үз төбәгенә дан китерә дә инде.